Чулпан Рафаэльевна, хәерле көн! Бүген Адымнарда бик күп татар теле укытучылары һәм балалар бакчаларының методистлары җыелган. Берничә пленарка үтте инде, әйме, укытучылар аралашалар, методистлар аралашалар. Сез монда ничек килеп эләктегез? Кем сезне чакырды? Хәерле көн барчагызга да. Безнең районыбызда Ландыш Фаритовна безнең кураторыбыз, татар теле укытучыларының. Ул безгә информация җибәргән иде. Адымнар мәктәбендә татар теле укытучылары, урынбасарлары, шулай ук мәктәп директорларының җыелышы, семинары була диде. Мин дә рәхәтләнеп бик килдем бу семинарга. Бик күп мәгълүматлар туплап кайтып баруым инде. Бик югары дәрәҗәдә оештырылган. Менә бүгенге семинарда иң кирәкле проблема күтәрелгән, татар телен үстерү өстендә эшләү. Дәресләр ничек кызыклы үткәрергә, төрле чараларда ничек балаларда кызыксыну уяту хисе күп чагылды. Мин үзем Кама Тамагы урта мәктәбендә менә 2016 елдан алып тәрбияче Милли мәсьәләләр буенча урынбасары. Минем кул астында биш укытучы эшли. Без инде мәктәбебез рус мәктәбе булса да, ике зур түгәрәк эшли, театр түгәрәге. Анда безнең менә татар балалары үзләренең талантларын ачалар. Түгәрәкләргә йөриләр. Безнең хәтта укучыларыбыз республика күләмендә дә югары Үрләр якладылар. Шулай ук безнең мәктәбебездә татар теленә бик кызыксыну алып барабыз. Ата-аналар җыелышларында катнашабыз, төрле чараларга катнашабыз. Менә үткән елны без туган тел Туган телләр һәм халык бердәмлеге елы булу уңаеннан безнең мәктәбебез грант отты. Бу инде безнең 2021 елны була, 21 елны, әйе, Туган телләр елы һәм халык бердәмлеге елында безнең оттык грант. Ул грантка без мәктәпне, татар теле кабинетларын тулыландырдык, уку әсбаплары белән, төрле татар милли киемнәрен сатып алдык. Шулай ук түгәрәкләр булгачтын, түгәрәкләргә дә үзебезнең менә теге төрле әкияти геройларга герой киемнәрен дә сатып алдык. Тектердек инде. Бик зур рәхмәт аның өчен, безнең теге эшебезне күрә белгән өчен. Беренчедән, безнең Елена Александровнага, Ландыш Фаритовнага, алар инде менә безнең шушы күп эшләгәнебезне, күп, бик күп чараларга катнашканны күрделәр һәм безгә ярдәм иттеләр. Чулпан Рафаэльевна, менә укучы класска керү белән укытучысы белән соклана башлый. Менә без дә бүген сокланабыз. Сез шундый чибәр, мөлаем хатын-кыз, шундый матур кием кигәнсез. Менә, димәк, милли киемгә дә игътибар булырга тиеш. Менә бу костюм сезнең гардеробка ничек килеп керде? Без бу костюмны мин үземнең идеям иде инде. Үземнең коллегаларымнан, бит кызлар, әйдәгез, без бит инде татар татар халкының теге Хатын-кызлар дип әйтим инде, милли киемебез үзебезнекен булдырыйк, аерылып торыйк. Рус мәктәбендә теге татар кешесенә бит әле ничек булса да үзеңнең йөзеңне югалтырга тиеш түгел бит инде без. Үзебезнең заказ биреп шушы киемнәрне тектердек, үзебезнең кесәдән шушы киемнәрне түләдек. Һәм менә төрле чараларда, зур мероприятиеләрдә без шушы киемнәрне киябез. Мин әйтмәс идем теге Көн саен киябез дип. Ләкин менә без тырышканча атнага бер, ике, өч тапкыр барыбер киеп киеп киләбез. Чөнки бала, бала сыйныфка килеп керүе белән укытучының тышкы кыяфәтен, аның күңел, эчке күңелен дә ул сизә белә балалар. Алардан бер нәрсә дә яшереп булмый. Без беренче чиратта, укытучы буларак, мин балаларда үземнең предметыма кызыксыну уятырга тиешмен. Аларда кызыксыну уяткачтын, аларның теләкләре барлыкка килә һәм үзе алар дәрескә теләк белдереп киләләр. Алар укытучыны, татар теле укытучысын алар ерактан күреп, исәнмесез дип исәнләшәләр хәтта. Бу безнең өчен рус мәктәбендә татарча рус баласы исәнләшү бик күңелгә менә хуш килә инде. Чулпан Рафаэльевна, ә менә сезнең җитәкчеләр районда күбрәк татарча яки русча сөйләшәме? Татарча. Татарча. Татарча сөйләшәләр, әйе. Елена Гимадеева сезнең милли мәгариф идарәсен җитәкли. Ул бик милли җанлы, актив, шундый хатын-кыз, әйме, профессионал. Менә ул сезнең белән ничек эшне оештырып җибәрә? Елена Александровна ул безнең мәктәптә хәтта директор булып та эшләде. Ул татар телен югалтмас өчен бик күп көч куйган кеше. Ул үзе дә татарча сөйләшә. Сөйләшә, әйе, татарча. Ул безнең белән бер русча сүз ишетән килеп керә. Исәнмесез, хәерле көн, кызлар, дип ул безгә дәшәдер. Хәтта менә мәктәпләрдә бүленеш бара безнең. Рус төркемнәре, татар төркемнәре бар. Шушы рус төркемнәренә хәл бит күбрәк китте, ата-аналар рус төркеменә бирә татар балаларын. Аларга җиңелрәк булсын дип мин инде белмим инде. Ул менә шушыны булдырмас өчен бөтен җаны тәне белән көрәшәдер. Үзе менә ата-аналар җыелышларына киләдер. Үзе менә шу проблема, әйдәгез әле, татарлар, татар ата-аналар, без үзебезнең телебезне саклап калырга тиешбез. Без бит инде үзебезнең балаларга шушы үзебезнең телебезне бирергә, дәвам итәргә тиеш бит инде дип шул сүзләрне ул гел җиткереп торадыр. Ләкин менә ул китте, ул система без һаман да дәвам итәбез. Нигәдер, нигәдер менә бу сәгатьләр кыскару аркасында хәзер татар теле 2 сәгатькә генә калды, 6 сәгать иде заманында. Балаларыбыз рус аша баралар. Бу җәмгыятьтән киләдер дип уйлыйм. Димәк, әти-әниләргә дә, балаларга да өстәмә мотивация булырга тиеш. Тиеш, әйе. Әйе, менә ничек булса да, алар әйтә, ата-ананың бер сүзе генә бар. Безгә ул татар теле кирәкми. Ата-аналар да хәзер менә бөтенесе күчләр интернет заманасы балалары, алар да хәзер яшьләр килә менә. Алар күбрәк балалар бирәләр дә планшет, гаджет аттыралар да балаларга, анда шулай русча бара бит инде. Үзләре аерым бер читтә утыралар, Инстаграмда дигән кебек. Менә 2 сәгать белән генә атнага менә 1 сәгать 45 минут. Без бөтен көчебезне куябыз шул дәрес вакытында. Татарча аралаша, кызыксына. Тырышабыз, чаралар барыз, ләкин ата-аналардан менә шушы үзенең баласын татар теленә кызыксыну кими бара. Чөнки безгә ул кирәкми дигән сүз менә хәзер соңгы вакытларда ишетелә башлады. Димәк, чараларны күбрәк үткәрәбез. Әйе, татар телендә үткәрергә кирәк. Һәм әти-әни иң беренчедән өйдә татарча аралашырга тиеш үз баласы белән, әйеме? Әйе, әйе. Ага, бәлки барлык тапшыруларны да татар телендә карарга кирәктер. Менә мин хәзер менә карыйбыз бит инде, татарча журналлар бик күп, татарча передачалар бик күп, татарча нинди генә менә мультфильмнар юк хәзер. Ләкин нигәдер без аны дәрестә күрсәтәбез аларны. Балалар белән менә менә Салават күперләре белән без теге журналлар белән эшлибез. Шая теге ниләр төрле ниләргә керәбез, ресурсларга керәбез, платформаны без ачабыз татарча. Ләкин ул 45 минут үтә дә китә ул. Ул бит бер мизгел кебек кенә. Ә син кызыксыну алып барсаң дәрестә, балалар алар аралаша. Ә бит өйдә бит ул мөстагын дополнительный дип әйтим инде русча инде аралаша тиеш ата-анасы белән дә. Димәк, мәктәптә башланган эш өйдә дә дәвам итәргә тиеш. Ителми нигәдер. Нигәдер ителми. Ә теләгегез нинди? Теләгем минем, менә шу илләребез тыныч булсын иде. Балаларыбыз үзебезнең телебезне, динебезне, без биргән менә шу без әти, әби, бабадан калган мирасыбызны дәвам итсеннәр иде. Бисмилла дип әйтергә өйрәнсеннәр иде. Бик зур рәхмәт сезгә.